Үйгө от капканда гаиле башлыгы балалар белән хатада пишен икән булган. Минут эчендә бардын ялларын йолмап алган йолкын телләреннән бер нәрсәне дә саклап калып булмаган. Biz бередә ялгыз калмадык, рәхмәт райондашларга, авылдашларга һәм бөтен мөслим халкына, туганнарга, тумачаларга бөтенесе дә ярдәм итте. Шушы өйне аякка бастырыр өчен кемнең кулыннан килде шул хәтле ярдәм иттеләр. Рәхмәт 2 ай буе торыр өчен йорт җирләрен Рустам белән Адилә Кондратьевларга бигрәк тә зур рәхмәт. Октябрь урамындагы әлеге йортны гаилә 2006 елда сатып ала. Һөнәре буенча тракторчы булган гаилә башлыгы Тимирҗан абый мөслим ашлык кабул итү һәм эшкәртү предприятиесендә хезмәт куя. Җәүһәрия апа хуҗабикә тәрбиягә 7 бала алган бу гаиләнең ни дәрәҗәдә олы йөрәкле булуын әйтеп тору кирәк микән? Оттан калмай балакайларым, Алла сакласын. Кияргә күлмәһен дә калмаган. Аллага шөкер, күршеләрем нык, туганнарым нык ярдәм итте. Балаларым, келинләрем, улларым бик әйбәт. Төзелеш материалларының никадәр кыйммәт булуын исәпкә алсаң, үз көчләре белән генә яңгын китергән зыянны, аның шаукымын җиңә алмаслары көн кебек ачык. Район хакимияте йортка электр линиясе сузу өчен һәм чыгымнарны үз өстенә ала. Рәсүлә белән Рәсим Шәрифләр тәрәзәләр куеп биргәннәр һәм акчалата ярдәм күрсәткәннәр. Рәсүлә белән ул Рәсим Шәрифләргә бик нык рәхмәт. Ул акчалата белән дисеңме, ул тәрәзә куyu белән бөтенесе белән дә. Аннан иптәшемнең эш урыныннан ХПП оешмасына, аның генераль директоры Айрат Шамсутдиновка һәм югары оешмаларына бик зур рәхмәт. Алар да акчалата бөтен строй материалларын китереп бирделәр. Ил төкерсә, күл була диләр бит. Кеше кайгысына битараф булмыйча, ярдәм кулы сузган игелекле бәндәләргә савап әҗере меңе белән әйләнеп кайтсын иде ди Нургалиевлар. Янгын булган бинада гадәттә төтен сөрем исе кала. Биредә без ят иснең булмавына игътибар иттек. Намуслы башкарылган ремонт икәнне күренеп тора. Нургалиевлар ихата тутырып мал асрый, кош корт тота. Ишек алдында булган иксез-чиксез мәшәкатьләрне, көндәлек эшләрне башкарырга балалар да ярдәмгә килә. Ишле гаиләдә шатлыгы да, борчуы да уртак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.